Альберт мин Нормадан. Органнар артка бассын. Нурминский, чөнки минем авылым Норма дигән авылым бар Балтачта. Тагын 40 кеше сезне алмаштырсын. Минем девиз инде по жизни теге не будь как все дигән шикелле мин мин язмыйм мәхәббәт турында, потому что бу эстрадада төшә бөтен җирдә мәхәббәт, бөтен җирдә мәхәббәт. Мин бит тематика урам турында, типа, и бөтен кеше әйтә, вот Альберт, син пропагандируешь, син ничек инде җәмгыятькә каршы торган кешеләрне, ну, пропаганда ясыйм, мин әйтәм, дуслар, дусларым, то есть, ну, бу монда пропаганда юк, мин әйтәм, мин нәрсә күрәм, бу тормыш, монда бөтен нәрсә була, мин әйтәм, мин шуның турында просто язам, просто нәрсә күрәм, миңа ул ошый. Ул мине вдохновляет, мин шуның турында язам. Сөйләшүләрдә аларга әйтә, мин моңарчы Альберт ди, рәхмәт ди сиңа, мин әйтәм, нәрсәгә? Мин вообще моңарчы татарча җырын тыңламыйм ди. Син заставил, мин синнән соң тыңлый башладым ди, рәхмәт сиңа ди. И күп кеше әйтә инде, мин менә друга иттем ди теге, тыңларга әйттем. Подсел синең җырларыңа ди теге соңгысы. Торсалар әле ярты көнне үткәрсән аларда. Киләчәккә планлаштырган Чөнки мин миңа күп кеше әйтә, ничек ни шуны шулай язасың урамнар турында, теге дус егетләр турында. Моңарчы бер кеше язмый бит аның турында дип мин әйтәм. Язмый икән, мин язам, мин әйтәм, монда ниндер. Тәртип сорауларым бу мәшәкать эшләрен күптәннән яратмадым. Авыр яратырга урам егетләрен ярылып беткән, үбеп булмый иреннәрен. Тырналып киселгән куллары, аркалары, сез сүгәсез, кайда эләктердем мальчишны дип.